Алдагы котлау хатыбызны без Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылыннан алдык. Бүген 21 апрель көнне үзенең матур туган көнен улым, энебез, абыебыз, киявебез Фатхуллин Фәрит каршылый. 23 апрель көнне аның яраткан хатыны, кызыбыз, киленебез Фәниянең дә туган көне булачак. Дип башлыйлар үзләренең котлау хатларын әниләре Роза Шыкуровна һәм Фәридә Хәмидулловна, әтиләре Рөстәм Шамилович һәм апалары Гүзәлия гаиләсе белән. Бездән ерак түгел урнашкан Новоспасск бистәсендә кадерле кешеләребез бүген матур итеп, үрнәккә куярлык гаилә буларак 16 ел бергә яшәп киләләр. Ике күз карасыдай кызлары Юлия һәм Аминочканы үстереп киләләр. Юлия без инде 9-нчы сыйныфта укый, Аминочкабызга бары 5 яшь кенә. Фәрит 9-нчы сыйныфны тәмамлап Усольеда колледж бетерде. Аннары читтән торып Ульяновск шәһәренең Авыл хуҗалыгы академиясында югары белем алды. Хәрби хезмәтен Саратов шәһәрендә башкарган чакта Чечняга китәргә мәҗбүр булалар алар. Икенче Чечня сугышында катнашып, шөкер, исән-сау өйгә кайтты. Бу вакытта безнең никадәр кайгыртканыбызны бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Тик шөкер, бу сынауны бергәләп үтеп чыктык. Фәниябез дә урта мәктәпне тәмамлап, бухгалтер, программист һөнәрен үзләштерде. Хәзер сатучылык тармагында хезмәт итә. Икесе дә алар бер-берсен нык сөеп, хөрмәт итеп яшиләр. Әлеге мәхәббәттә туган бал җимешләре ике кызлары да бик матураларның, күзләребез генә тимәсен. Киләчәктә дә без аларның гаиләләре белән горурланып яшик. Кадерлеләребез, икегез дә сез бер айда бу дөньяда килгәнсез. Әйтерсеңләр туганчы ук бер-берегезне белгәнсез. Күзләрегез сөю нурын бар галәмгә тарата. Сезне ни бар туган кардәш, дусларыгыз ярата. Киләчәктә сезнең янда бәла-каза йөрмәсен. Йортыгызга бер кайчан да авырлыклар кермәсен. Туган көннәр котлы булсын. Бәхет татып яшәгез. Гомерегез барышында яшеннәрдә яшнәгез. Һәр кешенең төп максаты эз калдыру дөньяда. Матур яшәп киләсез сез. Шулай булсын алда да. Кадерле Фәрит һәм Фәния, әти-әниләрегез һәм апагыз Гүзәлия гаиләсе белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Yazda şeşekke kumile olmamış bakşaları, kızarıp da ağlanıp da ilgiri olmaları, parılmadı parılmadı yaşayalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, parılmadı parılmadı yaşayalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın. berkisken olma yolganmı bu yerge yazmasın. Parılmadı parılmadı yaşayalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, parılmadı parılmadı yaşayalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, seni bir alma, bir olma, bir-birimizga o'sgan biz. Yaşlık yazında kavuşkan var almalar ekan biz.
paralmada Yaşil seyilir Mehabet bakşalarında Siyonazla dürünüp Paralmada Yaşil seyilir Mehabet bakşalarında Siyonazla dürünüp Mehabet bakşalarında Siyonazla dürünüp Paralmaday Motor kişi, yobuz kişi, unutma şunu. Матур хатын кыз, бәхетле хатын кыз. Тапшыруыбыз бүгенгегә тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.